Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында һәр шимбә кичендәгечә сезнең котлаулардан төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Лилия Муллагалиева. Әлеге котлауларны уку минем өчен икеләтә рәхәт, чөнки бүген минем үземнең дә туган көн. Алтын көз табигатьне кышка әзерли, яфракларны кыя, кышларны да җылы якка озата. Безне дә җылы киемнәргә киендерә. Шушы көзге ял көннәрендә күңелләргә дә җылылык өстәү өчен якыннардан җылы караш тыю, җылы сүз дә ишетү кирәктер. Аеруча аларның гомер бәйрәмнәре, туган көннәре, я юбилейлары булса, бер үк котларга онытмагыз. Җырлы тәбрикләү белән дә сөендерергә ашыгыгыз. Котлауларыгызны чәршәмбе киченә кадәр 8171 номерына, яисә 527-90-26 номерына шалтыратып, ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшырына юллагыз. Ә хәзер нәкъ менә шундый көзге көннәргә, бәйрәмнәргә ям өстәячәк котлауларга күчәрбез. Беренче котлау сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Габделхак әфәнде сезне чакырабыз. Табигатьнең менә шундый алтынга төренгән мәлендә 1947 елның 1 октябрендә Балтач районының Шыңшыңар авылында бер ир бала дөньяга килә. Әлеге сөйкемле бала инде хәзер 65 яшен тутыручы тәҗрибәле, сөекле әтиебез Габделхак Салих улы Салихов. Бүгенге көнгә кадәр күп еллар дәвамында әтиебез Балтач районы юллар төзү идарәсендә хезмәт куя. Ул эштә генә түгел, тормышта да безгә, балаларына алыштыргысыз әти, сөекле әнибезгә ышанычлы тормыш юлдашы. Ныклы таянычыбыз, шиксез горурлыгыбыз ул безнең. Балаларыңның игелеген күреп, рәхәт тормышка кинәнеп, әнибез белән гел шулай тигезлектә бәхетле тату гомер кичерүләр насыйп булсын. Башкарган хезмәтеңнең игелеген күреп, олыгайган көннәрендә рәхмәтләр ишетеп кенә яшәргә язсын. Ходай Тәгалә сезне әни белән, бер-берегездән, туганнарыгыздан, без балаларыгыздан, якыннарыгыздан аермасын. Гомер бәйрәмең белән сине әтиебез. Балаларым диеп üzülеп тордың, кимхур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтлерәк әти, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Михрбанлы, сизгер йөрәккәең сәгать кебек типсен һәр вакыт. Бик бәхетле, тигез гомер тели, балаларын шиксез яратып. Иң изге теләкләр теләп, тормыш иптәшегез Венера, кызыгыз Айгөл, улыгыз Алмаз котлыйлар. Венера Шәмиева башкаруында яшәү шатлыклары дип аталган җырны якыннарыгыздан бүләк итеп кабул итегез. Юбилеегыз мөбарәк булсын. Безнең өйдә иң хөрмәтле кеше әткәем үрнәк булып, аны хөрмәтләргә өйрәтүче булды әнкәем. Кадерләүгә лаек безнең әткәй, ышанычлы гаилә башлыгы, тату гомер иткәч булды яшәү шатлыгы. Өйдә булсын яшәү шатлыклары, ир хакларын хаклау кирәктер. Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Өйдә булсын
төгәткәйне. Хатын кызлар зирәклеге белән бәйрәм иткән әнкәй яшәүне. Өйдә булсын яшәү шатлыклар, ир хакларын хаклау кирәктер. Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Өйдә булсын яшәү шатлыклар, ир хакларын хаклау кирәктер. Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Өйдә булсын яшәү шатлыклар, ир хакларын хаклау кирәктер. Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Һәм алдагы тәбрикләү сүзләренә күчеп, телевизор каршына Роза ханымны чакырабыз. Биектауда яшәүче, безнең өчен бик тә кадерле булган апабызның, Сафиуллина Роза Сәгыйть кызының бүген күркәм 60 яшьлек юбилее. Кадерлебез, сине чын күңелдән гомереңнең шундый истәлекле бәйрәме белән тәбриклибез. Гел шундый ачык йөзле, тәмле телле һәм мәрхәмәтле булсаң иде. Җизнәбез Кәрим белән бергә улларыгызның игелеген күреп, бәрәкәтле мул тормышта һәр көнгә сөенеп, шатлыкларга күмелеп, озын-озак гомер яшәргә язсын. Шилтерәп аккан чишмәдәй саф күңелеңне бер кайчанда тормыш авырлыклары каралтмасын. Бәхетле, сәламәт, озын гомерле бул, апа. Сабыр да син, гади кешелекле, кылган эшең бары изгелек. Шатлыкларда үтсен синең көннәр, бәхетләрең булсын гомерлек. Туган көнең алып килсен сиңа бары сәламәтлек һәм шатлыклар, безгә биргән йөрәк җылыларың изгелекләр булып кайтсыннар. Иң изге теләкләр белән туганнарыгыз Әхмәт Сафиннар һәм Гыймадиевлар гаиләләре котлыйлар һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Кышлар китә, төяп буранын карын. Нишәнче кышны озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Язлар килә, янә чәчкәдә сирин. Күпме язлар каршыладым, күпмесен көтеп йөрим. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта
язлар, әллә нишә гомер генә бер төп. Гомер ага, кышлар язлар, күзләр җәйләр булып. Гомер бит ул вакыт дигән, җилләр тараткан булып. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар, әллә нишә гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар, әллә нишә гомер генә бер төк. Кышлар язлар, әллә нишә гомер генә бер төк. Алдагы тәбрикләүгә күчәбез. Бу котлау сүзләре Мәүлия ханымга юлланыр. Балык Бистәсе районы Олы Елга авылында яшәүче кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез Юнысова Мәүлия Габдулхак кызын гомер бәйрәме 55 яшьлек юбилее белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Улы җанлы, шат күңелле, сөекле әнкәебез, дәү әниебез, сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, һаман да шулай безгә терәк булып, әтиебез белән бергә сандугачлар кебек сайрашып, безне сөендереп, бәхетле озын гомер кичерүегезне телибез. Барысы өчен дә сиңа олы рәхмәтебезне белдерәбез. Без сине яратабыз һәм синең белән горурланабыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам диеп күз нурларын жәлләмичә, кайткан сайын назлап, сөеп юатканың өчен. Теләкләрнең бар изгесен генә юллаучы әтиебез Асатулла, балаларың Әсхәт, Гүзәл, Илнур, Гөлназ, оныкларың Илназ, Асилә диелгән котлауда. Һәм алар сезгә Зәйнәп Фәргетдинова башкаруында туган көнең белән әнкәй дигән җыр бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз, туган көнегез котлы булсын.
Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Чираттагы котлау сүзләре Рафис әфәнде сезгә юлланыр. Түбән Камада яшәүче сөекле тормыш иптәшен яраткан әтиебез, дәү әтием Исхаков Рафис Габделхай улының бүген 50 яшьлек юбилее. Гомер юлыңны якты үлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 50 яшь тулган көнең белән чын йөрәктән котлыйбыз. Безне аякка бастырып, әниебез белән тәртипле, инсафлы, гадел итеп тәрбияләп үстерүегез өчен сезгә чиксез рәхмәтләр яусын. Син безнең киңәшчебез, терәгебез, таянычыбыз. Сиңа исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Гаилә иминлеге, балалар игелеге телибез. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер эчендә. Онытмабыз әти һич бер вакыт, рәхмәт сиңа барсы эчендә. Маңгаеңда сырлар үткән еллар, борчуларың изе ак чәчең, барлык балаң әти рәхмәт әйтә. Котлы булсын 50 яшең. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Филидә, кызларыгыз Зәмирә, Фәридә, улыгыз Азат, оныгыгыз Гадел, барлык туганнарыгыз, дусларыгыз котлыйлар. Һәм Нәфкать Нигъмәтуллин башкаруында Гомер юлы дип исемләнгән җырны сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп тыңлагыз. Ирләр һәр чак юлда, кичә алар утны суларына. Аккан сулар кебек гомер уза, йөгәнләп булмый шул юлларына. Аккан сулар кебек гомер уза, йөгәнләп булмый шул юлларына. Дигән уйлар килә, нишләтим соң шундый уйларына. Аккан сулар кебек гомер уза, йөгәнләйсе иде юлларына. Аккан сулар кебек гомер уза, йөгәнләйсе иде юлларына. Чәчләр агармаган, каратырлык әле кызларына. Яшьлек дәрте ургап торган чагы, йөгәнләр без әле юлларына. Яшьлек дәрте ургап торган чагы, йөгәнләр без әле юлларына. Йөгәнләр без әле юлларына. Яшьлек дәрте ургап торган чагы, йөгәнләр без әле юлларына. Йөгәнләр без әле юлларына. Йөгәнләр без әле юлларына.
Чираттагы котлауга күчәбез һәм телевизор каршына ландыш туташ сезне чакырабыз. 26 сентябрьдә яраткан кызыбыз, сеңлебез Сабирова Ландыш Марат кызының яшьлегенең үзе күк гүзәл, матур чоры 19 яшь тулган көне. Кадерлебез Ландыш, сиңа гомернең озынын, бәхтеңнең тулысын, саулыкның ныгын телибез. Син рәхмәтле бала, ягымлы сеңел, тугры дус, яраткан кешебез. Ходай Тәгалә сиңа озын гомер, бәхет, саулык бирсен. Бөтен теләгән теләкләрең тормышка ашып, әти-әниеңә игелекле бала, горурлык булып, рәхәт, матур тормышта яшәргә язсын. Һәр вакыт шундый ачык йөзле, киң күңелле булып калсаң иде. Киләчәгеңдә үзең теләгәнчә бөтен һәм якты булсын. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, нурлы булсын күңелең. Сәламәт бул ак бәхетләр белән гөл шатлыкта үтсен һәр көнең. Гомереңне тиңлә чәчәкләргә, кадерен бел, ул бит бер генә. Гүзәл яшьлек, узын гомер телибез, бәхетле бул Ландыш гомергә. Иң изге теләкләр белән әниең Зөлфия, әтиең Марат, абыең Ришат. Бу теләкләргә барлык туганнар, дусларың да кушыла диелгән котлауда. Илгені башкаруында туган көн җыры сезгә бүләк Ландыш. Бәйрәмегез котлы булсын. Йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Кыйынган инеш суы, чайкаладыр диңгездә. Бәхетле бул, рәхәт яшә, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Туганда йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Иң
музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Алдагы котлау сүзләре Илнар исемле телевизор караучыбызга юлланыр. Бүген Казан шәһәрендә яшәүче сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Абзалов Илнар Рифат улының яшьлегенең иң матур бәйрәме 30 яшьлек юбилее. Кадерлебез Илнар, сине чын күңелдән ихлас йөрәктән гомереңнең шундый күркәм мизгеле белән тәбриклибез. Сиңа нык саулык, улы бәхет, гаилә иминлеге, бар теләкләреңнең дә чынга ашуын телибез. Кызыбыз Юлияны исән-сау, акыллы бала итеп үстереп, игелеген күреп, бәхетле, җитеш, мул тормышта аңлашып, сөенеп, тигезлектә яшәргә язсын. Эшләрең үзең теләгәнчә гөрләп барсын. Янәшәңдә һәр вакыт ышанычлы туганнарың һәм дусларың булсын. Син безнең иң кадерле кешебез. Онытма, син безгә бик кирәк. Без сине бик яратабыз. Иң изге теләкләр белән сине бик танык яратучы хатының Сиринә, кызың Инзилә диелгән котлауда. Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрәм башкаруында Җанашым җыры сезгә гаиләгездән бүләк булып ирешсен. Бүгенгә килгән соңгы котлауга күчәбез. Әлеге котлау алтын туй уңаеннан яңгырар.
Казан шәһәрендә тату гомер кичерүче Шакировлар гаиләсендә бүген искиткеч зур бәйрәм. Кадерле әтиебез Хамид белән әниебез Рукияның гаилә корып, әйләнә-тирәгә үрнәк булып яши башлауларына 50 ел. Алтын туйлары. Әти, әни, бүген сезнең бик тә матур бәйрәмегез. Тату гаилә булып яши белгәнегез өчен бу сезгә Ходай Тәгаләнең бүләге. Безне, балаларыгызны җил яңгыр тидерми, тәртипле, инсафлы итеп дөрес тәрбия биреп үстергәнегез, бүгенге көндә балаларына да үрнәк, киңәшче була белгәнегез өчен сезгә шиксез зур рәхмәт. Сез безгә һәр эштә киңәшче, таяныч, терәк һәм сез безгә бик тә кирәк. Аллаһ Тәгалә сезгә озын гомер, гомерегез буена җитәрлек саулык, күңел тынычлыгы бирсен. Үстергән бала оныкларыгызның игелегендә борчу хәсрәт күрми генә тыныч картлык кичерә алсагыз иде. Рәхмәт сүзе генә аз булыр кебек. Без гомерлек сезгә бурычлы. Ясын Ходай безгә исән-имин кайтарырга шушы бурычны. Без бәхетле чәчкә чал керсә дә, әти-әни диеп дәшәбез. Оныкларга үрнәк, безгә терәк булып, озак еллар тигез яшәгез. Иң изге теләкләр белән сезне бик тә яратучы балаларыгыз, оныкларыгыз һәм оныкчыкларыгыз котлыйлар. Һәм алдагы җыр сезгә бүләк булып яңгырасын. Рәхим итеп карагыз. Алтын туйыгыз котлы булсын. Turmuş yolların Can suyuna Jinileyemadım Bilip yeneşede Siz varım Etkeyenkey Minin bar kanatım Siz Canıga koyup yaşaygalı yaşayıp Akıllı söz altın kеңеш bilen Ağır çokta yerdem itesiz Adaşkanda ok yol көрсәтүче Күңел күзе ул сез икәнсез Әткәй минем бар канатым Сез булганга дөньям түгәрәк Иңне Жанга куйып яшигәле яшиг бергәле Сезгә Yara
Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләп, җыр бүләк итә аласыз. Моның өчен атна дәвамында шәршәмбе киченә кадәр 8171 номерына яисә 527-90-26 номерына шалтыратып, котлауларыгызны ТМТV каналына юллагыз. Теләүчеләр өчен котлауларны DVD-га яздырып бирү мөмкинлеге дә бар. Тулырак мәгълүмат белү өчен 527-90-26 номерына шалтыратыгыз. Яисә tmtv.online.ru сайтына кирегез. Анда бары да аңлатып язылган. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезне котлауларыгыз белән сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7-дә TMTV каналында музыкаль бүләк программасы. Ә бүгенгә мин Лилия сезнең белән саубуллашам. Барыгызга да күңелле яллар телим. Сау булыгыз.